Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле дин кардәшләрем. Аллаһның киң рәхмәте белән ошбу җомга көнне, бәрәкәтле көнне, бәрәкәтле айда без монда килә алдык. Һәм һәр адым өчен безнең гөнаһларыбыз кичерелсен, һәр адым өчен безнең изге гамәлләр язылсын, Аллаһ Тәгалә бездән разый булсын. Әлхәмдүлилләһ. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, менә шулай үзебез сизмичә дә без Рамазан аена кердек. Сизмичә дип ни өчен әйтәм, җәмәгать? Чөнки хәзер ул үтеп китә. Хәзер сизмичә калабыз без, Рамазан ае үтеп китә һәм үкенербез. Үкенербез, әгәр дә нәрсәдер эшли алмасак, җитешә алмасак, җәмәгать. Шуңа күрә һәрберебез үз гамәлләребезгә, үз көн тәртибенә, үз уразаларыбызга, үз сәхәрләребезгә, ифтарларыбызга, үз тарафихларыбызга игътибар итик, җәмәгать. Әти-әниләребезгә аерым игътибар, аерым игътибар, җәмәгать. Хәтта вафат булсалар да алар, алар өчен дога туктамыйча, һәр намаз саен дога кылабыз. Исәннәр өчен шулай ук дога, әмма ләкин аларга безнең хәтта бер шалтырату да җитә. Әнием, хәлләр ничек син дип. Һәм өченчесе инде Рамазан аенда гафил булмаска, һәр нәрсәгә игътибарлы булу, җәмәгать, ошбу форсатны кулланыгыз. Акулю каули хада ва астагфируллаһ ли ва лакум. Матурлыктан түгел, кара. Монда просто кеше үтә. Кеше үткәндә бу яктан, әйме? Монда әзрәк урын. Монда куйсаң аны, монда уже күбрәк урын була. Гомумән, безнең ифтарлар бит инде 700 кешегә әзерлибез һәм шушы әзерлектә безнең бер 15 кеше, яшьләр 15 кеше катнаша һәм алар алмаша бер-берсе белән. Теге әз генә ял итеп, бер-берсенә булышып, бер-берсенә булышып шулай әзерлибез инде 700 кешегә, әлхәмдүлилләһ, ифтар мәҗлесләрен. Әлбәттә, волонтерлар алар бик тә кирәк, чөнки алар булышмаса, гомумән, монда бит инде абыйлар килә, бабайлар килә. Ә яшьләрнең энергиясе күп, алар бит әле булышканнан соң да теге чабып, уйнап йөриләр. Шуңа күрә алар әлбәттә кирәк, шушындый энергичный дип инде әйтәбез, волонтерлар алар кирәк һәм алар булмаса эш тә бармый дип әйтәм инде. Кеше кирәк, әлхәмдүлилләһ, эшләргә кеше кирәк. Кем соң ул волонтер? Татарчага тәрҗемә иткәндә, ул инде менә үз ирекле ярдәмче дигән сүз. Ягъни бушка эшләүче, кая ярдәм сорала, менә шунда барып ул ярдәм итүче. Бу бик игелекле, изгелекле гамәл. Һәм менә мондый кешеләрнең Аллаһ Тәгалә, иншаллаһ, кыямәт көнендә урыннарын җәннәттә итер, шушы эшләре өчен аларның әҗер савапларын бирер дип өметләник. Ә менә Рамазан аена килгәндә, бу инде волонтерлар безнең мәчеттә шушы ифтарларны әзерләүдә катнаша алалар. Бу бик җаваплы хезмәт. 700-800 кеше көненә килә ифтарларга, менә шуның кадәр кешегә әзерләргә кирәк. Монда бәрәңге әчергә, суганын, кишерен, ну, кем тели, һәммәсенә дә эш җитәрлек. Бердә килеп, казаннар җуып, рис ясап, әйме, без уже пловка әзерлек башлыйбыз. Аннары суган салып майга, аны кыздырабыз. Ул кызыллыкка җиткәч, без итне сала башлыйбыз. Соңрак инде бер-ике сәгать тотып, без рис сала башлыйбыз. Аннары инде аны ябып, матур итеп, без аны көтәбез. Ул үзе пешә. Һәр көнне инде менә монда Рәфис абый, Бигзот абый безгә пловлар пешерә. Әлхәмдүлилләһ, аларга бик зур рәхмәт, чөнки көн саен да шундый зур өстәмә монда һәр бер казанда 60 кило плов пешерелә. Әлхәмдүлилләһ, аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Элек җәй көн булды, җылы, кызу, 20 градуска хәтле. Ә инде хәзер кышка якынрак. Шуңа күрә монда мартта уже башланды ифтар. Шуңа күрә менә абыйлар безнең шундый матур чатыр ясадылар. Менә шундый матур чатырны ясар өчен акча биргән кешеләргә рәхмәтебезне җиткерәсе килә. Хәзер чатыр куйгач, яңгыр булса, мәсәлән, нык җил булса, абыйлар чатырга кереп, анда пешерергә мөмкиннәр. Волонтерларга да, пешекчеләргә дә бик җайлы эшләргә. Әлхәмдүлилләһ. Ramadan, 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 هذا شهر الغفران، يغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان. Иң әүвәл инде, әгәр дә синең ниятең дөрес икән, ниятең Аллаһ ризалыгы өчен синең белән яныңда булган кардәшләрне ашату, ифтар итү бит инде, көне буе ашамаганнар, аларда үзеңнең ашыйсы килгәнең онытыла дип әйтәм. Үзем дә волонтер булып чабып йөрдем. Хәзер инде җитәкче буларак әзенә карап йөрим. Ләкин теге булышканда ул теге авыр дип әйтмәс идем. Ләкин инде менә үзебезнең йөрәкләребездә булган шушы Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен һәм рәхимлеген, мәгъфирәтен, үзебезнең ниндидер кимчелекләребезне, гөнаһларыбызны гафу итүен телибез, Аллаһтан сорыйбыз. Һәм менә шушы эшләр белән инде Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алырга тырышабыз. Үзебезнең шушы яшь волонтерларга караганда киләчәккә өметебез бар, яшьләребез бар дип әйтәсем килә. Без бүген булышырга килдек, каждый көн йөрибез. Без йөрибез Аллаһ ризалыгы өчен булышырга, кешеләр ифтарга килгәндә бөтенләй бер өстәлдә булсын өчен. Кеше күп булганда җиңелрәк, кеше әзрәк булганда авыррак инде була. Менә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алу өчен савап булсын дип һәр көн шушында киләбез инде ифтар ашына ярдәм итәргә ашханәгә. Чын күңелдән киләм Аллаһ Тәгаләнең ярдәмен өмет итеп. Сәламәтлекләрдән аермасын Аллаһ Тәгалә, тоткан уразаларыбызны кабул итсен. Менә шушында килеп эшлибез, менә даже ураза икәнлегебезне дә онытабыз, бер грамм тамак ачмый, бер нәрсәкәйгә исебез китми, бу тәмледер дип. Монда бит истә бар инде ашханә булгач. Менә хәзер ит белән заниматься итәбез. Менә Аллаһ Тәгаләнең ярдәменең барлыгына, биргәнлегенә чиксез шөкербез. Тамак ачмый, мондагы ризыкларны күреп, бер әйбергә дә генә ашасы килеп тормый инде, конечно. Беребезне беребез аңлап, беребезне беребез сөйләшеп, бергәлектә эшлибез. Кайбер көнне ит турыйбыз, кайбер көнне башка салатлар ясыйбыз инде, ничек туры килә. Җәмигъ мәчетендә без ифтарлар үткәрәбез, сәгать 1-дә киләбез, клеенкалар җәябез. Без стаканнар куябыз, финиклар куябыз, кашыклар куябыз, авыз ачырга сулар куябыз. Икенде намазыннан соң инде без салатлар куябыз, ипиләр өләшәбез, финиклар өләшәбез бит инде, кешегә хезмәт итәбез. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгалә кабуллардан булсын, Раббым Аллам. Без менә безнең менә бу залда 5 кеше ярдәмчеләребез. Әйе, теге залда 5 кеше хезмәт итәбез. Җитәкчебез бар, Ләйсән ханым укытучы. Ул инде безгә инде контролировать итә инде безне. Без инде һәр көн йөргәч инде үзебезнең эшебезне беләбез. Монда киләм, шуның хәтле шатланып киләм, менә булышам дип киләм инде. Үземнең хезмәтемне куясым килә, булышасым килә. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен инде һәр вакытта шатланып йөрим инде. Үзем менә чын күңелемнән Аллаһ Тәгалә ризалыгын алыр өчен инде булышып йөрибез инде. هم ولا صخب ولا يمل ما فيها. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте илә менә Рамазан айларына кердек. Рамазан айларында ифтар мәҗлесләре күркәм алып барыла. Шул ифтар мәҗлесләрен оештыручыларга Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре җауласын. Аларга актив катнашу хатын-кызларга, ир-атларга да һәммәсенә дә. Менә үзебез эшләйбез, эшләк тә өлгерергә тырышабыз. Ифтар да, таравих та калдырмайбыз, тырышабыз. Безгә карап яшьләр дә күп тырыша. Бездән дә аларга бик зур рәхмәт. Әҗер саваплары аларга да ирешсен. Я Раббым, үзеңә рәхмәт әйлә. Аларның бәла казалардан, хәвеф-хәтәрләрдән, чир сырхаудан барча яманлыкларны ерак кылып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә һәммәбезнең тормыш итүләрен насыйпларын әйләсен. Мин беренче мәртәбә ифтарга килдем. Без көндә ястүгә килә идек, бүген уйладык ифтарга килергә дип. И бик ошады, шундый мәрхәмәтле кешеләр, һәрберсе безне бик нык сыйладылар, бөтен әйбер тәмле булды. Аллаһның рәхмәте булсын. Безне шулай зурлап, хөрмәт итеп шулай каршы алган өчен. Без мәчеттә һәр 7 ел укып чыктык инде, менә Коръәннәр укыдык. Таравихка йөрибез постоянно, менә ифтарга да килдек. Әлхәмдүлилләһ. Кешеләр тырышып-тырышып отпусклар алып, булышалар мәчеткә килеп. Алла рәхмәтләре булсын үзләренә. Безне зурланга Аллаһ Тәгалә үзләрен дә зурласын. Иртәгә без дә киләбез, иншаллаһ, дежурить итәргә. Кеше күп, Аллага шөкер, яшьләр дә күп катнаша. Бар яктан да канәгать без, Аллага шөкер. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ясин вал-Куръанил хаким. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Вә айның йөрешенә урыннар билгеләдек. Хәтта ай беткәндә яки туганда, күренештә нечкә булып, хөрмә агачының кәкре нечкә ботагына охшап кала.